Başlayabızmı? Eyde. Selam dostlar. Selam. Samira һәм мин Зөһрә бүген сезгә татар уеннары тәкъдим итәрбез, шулаймы? Eyde. Уйнайбызмы? Уйнайбыз. Кушылыгыз безгә. Без башлыйбыз. Димәк, уеннар сайлыйбыз. Моның өчен безгә смартфон кирәк булачак. Без смартфоннан хәзер берәрсен сайлыйбыз. Бәлки пазл җыярбыз. О! Пазл барлыкка килде, җыябызмы? Юк. Eyde. Лото уйнайбыз. Юк, лото уйнысы килми минем. Әйдә менә бу хәзинәләрне уйнайбыз. Казан хәзинәсе дигән уен сайладык. Ого! Әйдә менә уйныйк инде. Уйнайбызмы? Юк. Каралы, нинди шәп уен. Әйдә инде, Самира, моны уйнайбыз. Кара, нинди шәп. Зеланд бар монда, Казан бар. Юк. Булды. Синең ширатың, син сайлыйсың һәм шул уенны уйнайбыз. Eyde домино уйныйк. Нинди шәп домино, күңелле домино дигән, монда безнең татар бизәкләре, татар орнаментлары сурәтләнгән һәм инде бу күңелле булырга тиеш. Бу уенны безгә уен татар уенчыклары һәм өстәл уеннары тәкъдим итте. Бик матур бизәлешле бу, тизрәк уйныйсы килә инде, шулаймы? Eyde. Шәп. Шәп. Син домино уйнаган бармысың? Әйе. Минем уйнаганым юк. Әйдә уйнап карыйбыз. Уенның кагыйдәләре белән танышырга башта. Бик сыйфатлы, бик шәп, шундый. Менә аның эчендә барысы да бар. Уенның кагыйдәләре белән танышасы гына калды. Уенда 2-дән 4-кә якын кеше уйнаячак икән. Без 2 җитәдер инде шул, шулаймы? Яхшы. Уенда катнашучыларга 6-шар фишка таратыла. Әйдә безгә тарат әле. 6-ны миңа, 6-ны үзеңә. 2, 3, миңа 6. Парлы рәсем иясе булган уенчы беренче булып адым ясый. Димәк, парлы рәсемне карыйбыз. Без синең белән хәзер парлы рәсем миндә менә шундый шалма баш бар. Миндә Синдә дә бар. Әке-бәке кыек сәке, син калыптыр, сеңлем чык. Син башлыйсың әйдә. Ярар, синеке бу яфрак булды. Димәк, мин шундыйны куярга тиеш булам. Яхшы, менә булай булсын. Менә яфрак белән дәвам итәсең. Булды бу. Бу буклетта барысы аңлатылган, һәр бизәкнең нәрсә аңлатканы язылган. Шуңа күрә бу бик кызык. Дөресен әйткәндә. Хәзер минем шират, димәк, мин гөлҗимешне табырга тиеш булам. Миндә гөлҗимеш юк, ләкин миндә яфракны инде мин куя алмыйм. Кызганыч. Минем бар кыңгырау чәчәге. Кыңгырау чәчәген куям. минем шалма баш бар. Шалма баш бар синдә. Яхшы. Димәк, хәзер монда лаля чәчәге чыкты. Миндә ул юк. Шуңа күрә мин банкка мөрәҗәгать итәм, банктан бер фишка алам. Ләкин ул миңа кирәкле рәсем булмады. Димәк, минем йөреш күчә сиңа, Самира. Самираның лаля чәчәге барлыкка килде. Минем кыңгырау чәчәгем бар иде. Менә ул. Минем 3 яфрак юк. Шуңа күрә мин банк. Бәлки син гөлҗимеш бардыр. Юк. Гөлҗимеш тә юк. Яхшы. Ул Юк. Минем шират. Мин менә моны куям, бу фишканы куям һәм безнең анда менә бу чәчәкнең исемен беләсеңки, канафирдер бу, канафиргә шаган. Әйе, нәкъ үзе, канафир үзе икән бу. Хәзер сиңа канафир табырга кирәк инде. Бармы канафирың? әйе. Канафире бар аның. Мен хәзер можно булай итәргә. Шулай итеп куябызмы? Менә Самира мине уйнарга да өйрәтә, җырларга да, биергә дә, көлдергә дә, җыйларга да, барысына да өйрәтә Самира мине. Ярар, димәк, мин дә яфрак куям. Әйе. Монда мин Самираны уйнарга дип алып килгән, ул мин уйнат әле монда. Минем шалма башым юк. Шуңа күрә мин банктан алам. Әйдә, банкка мөрәҗәгать итәбез һәм менә бит нәкъ үзен алды шалма баш чәчәген. Ну, беткәчтер инде бетә. Мин хәзер ялгышмасам менә монда әйбер эшли алам. Икесе арасына тып куя алам. Кыңгырау чәчәгең бармы? Әйе. Димәк, кыңгырау чәчәкне куябыз. Үскә менәбез. Мин сине кызык итәм. Минем 3 яфрагым бар. Һәм минем фишкаларым бетте. Мин уенда җиңдем. Тәбрикләйне мине, Самира. Ярар, Самира, елый башлаганча уенны төгәллек. Ана елый да башлады буга инде. Күз яшьләре тама.
Үйіне саламыз сізаны. Болды. Бүгінгі шулар еді, достар. Сау болыңыз. YouTube каналына жазылыңыз. Шаян ТВ-ні тапшырдан шундан қарап барыңыз. Анда қызық болашақ. Олылар білен ойнамағы, достар. Сау болыңыз. Сау болыңыз.